ничего делать не будут, не переживайте, только посмотрят, послушают, хорошо? Оксана Кондратьева 2 бала әнисе, кішісі Аринаға 5 тула, тамағы қызарамы, температурасы көтерілемі, шунда ук ауыл табибі фельдшерға юл тұталар. Какая она умница. Орел ауылы фапына 1360 кіші біркетілген. Бұ 4 тұрақ пункт деген сөз. Әлгі медицина ярдәмі жерлі мәдәниет бинасында көрсетілі. Қышын суық, сусыз да қолған уақытлары болған. Яңа фапнымында зарығып кетелер. Находится прямо в середине Орловки. Фап Орловка үзәгендә орнашкан. Бу ата-аналар кішкенә балалар өчен бик уңайлы кіру юллары да бар. Особенно для пенсионеров. Пенсионерлар өчен дә шатлык. Безнең күбебез инвалид. Ерак хастаханәләргә бару бик авыр бит. Фельдшер дип көтеп торабыз. Я так думаю, здесь будет приемная, потому что смотрите, какой светлый, удобный большой кабинет. Яңа модульлы ФАП мәйданы 60 квадрат метр, іш бүлмәлі фатирға тең. Әлігі дивар һәм түбәсе әзір. Ішкі эшләр яртылаш тәмамланган. Биредә котельня, бәдрәф, хәтта һәр процедурага айрым зона. Нам бы хотелось, чтобы у нас... Монда барсы да үзебезнеке инде. Мәдәният йортында электрсыз да утырган шаклар булды. Яңа җиһазлар да кайтыр дип уйлыйм. Бүгенге вазгыятьтә алары тагы да мөһим. Пандемия белән бәйле рәвештә фельдшерлар эше дә арта. И люди боялись там. Кешене дә аңлап була, тамаклары ортамы, башларымы, шунда ук чакырталар. Коронавирус була күрмәсен диләр. Менә шундый ачыктыс өчен халык бу фапларны рыжик, мандарин, хәтта җирле РКБ дип тә йөртә. 7 ел уникаль президент программасы эшли һәм бу дәвердә алар Татарстан картасында байтак күренә. Әлегә 500 булсалар, быел аларга тагын 49-ы өстәлергә тиеш. Татарстанда беренчел медицина хезмәте күрсәтүне президент программасы буенча инде 8-нче ел камилләштерәләр. Бу дәвердә фапларны төзеп кенә калмыйлар, күбесенә капиталь ремонт була. Сүз 1300 медпункт һәм 85 амбулатория хакында. Рөстәм Миңнеханов әйткәнчә, һәр кешенең иң зур байлыгы ул сәламәтлек. Лаеш районыннан Алия Хайретдинова, Александр Лабанов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.